Güzel hanım, biz hazır koya barabız. Biz hazır yakın tirede bolgan Yunno деген авылга барабыз. Анда инде биздин Латипова Гүлшат деген авторскийларды иштей турган шуңда таанышып өтөрбүз. Менә Йонны авылына килеп җиттек. Күрәсез, нинди матур йортлар монда, агач йортлар. Йортның хуҗасы, исәнмесез? Исәнмесез, Гүлшат. Гөлшат ханым. Гөлшат ханым, авылыгыз турында сөйләгез әле. Без Йонны авылында яшәйбез. Монда халык бик эшчән. Монда колхоз эшләп килә, мал хуҗалыгы процветает дисәк була инде. Авыл җирендә кеше мал белән булаша, каз үстерә. Без менә умарта тотабыз һәм мин торт пешерәм. Кунакка керәбез. Бүген мин сезгә капкейк пешереп күрсәтәм. Бу капкейкны төрле кеше пешерә, чөнки ингредиентлары сливочное масло, йомырка, сөт, он, шикәр, разрыхлитель бөтен кешенең дә өендә бар. Бу ингредиентлар капкейк өчен һәрбер кешенең өендә бар, аны бөтен кешедә эшләяләр. Хәзер мин инде үлчәп куйдым, әзерләп 70 грамм сливочное масло комнатной температуры. Шуннан 2 йомырка, любое, отборный, 1С, любое. 2 йомырка. Һәм 150 грамм шикәр. Шикәр кума. 150 грамм. Ну, аз генә 10 граммга, ничего страшного, үтеп китте. Һәм моны без до однородного состояния миксер белән болгатабыз. Ручной миксер, простой. Шушындай до однородного состояния болгатабыз. Мин әйтергә оныттым, мин духовканы кабызып куйдым на разогрев. 150 градусов, электрический, нижний режим. Нижний режим на 60 минут, 150 градусов. Хәзер без кушабыз 150 грамм он. Можно әзерләп куярга, можно шушылай, если удобно, без салатка гына җыраем. Он өстенә 5 грамм разрыхлитель. Или 1 чайная ложка блау. 5 грамм разрыхлитель. Или же, если нет весов, 1 чайная ложка. Шуннан әкрен генә менә разрыхлитель белән онны бутайым. Смешиваю. Можно заранее он белән разрыхлительно болгатып куярга. И потом шушы массаны болай болгатам инде бергә. Менә бу плотный гына масса бит инде. Хәзер шушы массага фишка, лайфхак. Сөтне кайнатып салабыз. Кайнаган сөт салабыз, кайнарлатып микроволновкада. 60 грамм сөт. Кайнар сөт өстәйбез тестага. Курыкмаска кирәк. Бер дә булмай. Сөт кайнарлана, ул разрыхлитель белән реакциягә керә һәм ул тестоны әйбәт кабарта. Можно бармак белән нитергә, тикшенә кайнаган. Җылы булырга тиеш, кайнар булырга тиеш. И шуны өстәйбез тестага. Камырга өстәйбез. Камырга өстәйбез. И һәм болгатабыз. Кайнар сөтне өстәргә курыкмаска кирәк. Сез еш пешерәсез на бу ризыкны гаиләдә. Әйе. Например, если иртән торырга бер нәрсә дә юк икән, балаларны чәй эчәргә кирәк икән, 1 сәгать алдан торам да, шулай сезне булгатам да. Сезнең ничә бала? 3 бала. Мәктәп укучыларымы? Икесе мәктәптә укый, берсе детсадта. Һәм сезне пешереп алам, ул тиз пешә. Чәй эчәргә менә дигән ризык шулай бит. Әйе. Үзең пешергән любой ризык иң тәмлесе. Менә шундай однородное тесто, мягкое. Слегка менә теге кабарырга итеп тора уже разрыхлитель белән сөт реакциягә керде и менә күренеп тора инде бит.
пышный, да, ведь? Күрәсез. Сіз бүтін нәрседе әйбәт килеп чыксын дисәгез, йомырка, сливочное масло комнатный температура алырга тырышыгыз. Холодильниктан түгел. Салкынны кулланырга керек дип. Салкынны кулланмаска, жылыны. Хәзер без менә мондый формаларны шушындай савытка тезәбез. 12 капкейкның рецепты, безнең тестоның рецепты. Одноразовые мешки кондитерские. Бер любой удобный посудага куябыз да, шулай итеп. Һәм шушыңа бөтен камырны бушатабыз. Кошык белән салырга керек түгелме? Кошык белән салырга ярай, кемдә лопаткалар юк, кондитерский мешоклар юк. Хәзер менә шушы кондитерский мешоктан аккуратно гына агызып чыгабыз. Ул кондитерский мешоктан нык җайлы ага. Кашык белән әз генә теге монда агып төшергә может инде. Кашы белән кисәм башын. Һәм әкрен генә распределяю по форме. Тулы керек түгел, Юк, чөнки юк, юк. кабара камыр. Камыр кабара яртысы. Менә бер җиргә дә акмый җайлы. Кайнар килеш ашу тәмлеме, суытып ашарга кирәкме? Суытып ашарга кирәк, холодильниктан алып. Суык килеш тәмлерәк була. А бу кексикларны инде балалар яратып ашайлар, кайнар килештә, суык килештә. Менә матур гына итеп, җайлы гына итеп урнаштырып бетердек. Духовканы алдан җылыттык. Духовканы алдан җылыттык һәм духовкага 30 минутка куябыз. Хәзер без эшләбез крем-чиз на сливках. Творожный сыр 500 грамм. Сахарная пудра 120 грамм. Икесен бергә до однородного состояния булгатабыз башта. Сахарная пудра белән творожный сыр менә гладкий барга тиеш. Крем кебек килеп чыкты. Ай-ай. Без комочков. Хәзер без истәйбез сливки 33%, 120 грамм. 120 грамм сливки 33% истәйбез. Һәм взбиваем 1-2 минут. Менә шушындай гына плотная масса. Одноразовый кондитерский мешокка салдык, насадканы кистек әз генә башын. Һәм крем салабыз лопатка белән. Безнең кекслар кабарып менде. Хәзер без нижний режим электрический духовкада гына верхнийга күчерәбез һәм кексларның йөзен китертәбез. Кемнең газ плитәсе алар нишләй? Алар күчермәйләр, аларның әкрен генә йөзе дә килергә тиеш. Безнең капкейклар пеште һәм без аларны духовкадан алабыз. Бу молдтар, сердечки, молды. Монда шоколадны растапливать итәбез дә и салып куябыз. Холодильникта суытабыз да алабыз. Сез гадәти шоколадны монда урнаштырдыгызмы? Әллә масса? Минеке инде профессиональный шоколад. Нык кабарып торган түбәләрен кисеп алабыз. Чтобы крем дөрес утырсын инде. Хәзер менә кремны насаживать итәбез. Баштан уртага салабыз азгына и крутим. Инде матур була. Безейбез, шоколад куябыз, меренглар бар. Елочкаларны куярга. Кыш бабай. Чыршы да бар әле сездә.
Можно швайку кура. Можно на ваш вкус Ә оформить. булары? Алары посыпкаға себебіз. Упаковать тюльпанларға деп аталайын, тюльпан. Яңа еллар белән котлайым. Иң мөһиме сәламәтлек, тән тазалыгы, ак бәхетләр һәм шушындый менә капкейкларны пешереп, табыныгызга куеп, үзегезне сөендерсәгез, табыннарыгызны бизәсәгез, мин бик шат булам.